Мине һәр вакыт сәер кешеләр җәлеп итте. Аларда нәрсәдер бар. Үзенә тартып торучан, томанлы, яшерен. Әгәр инде мин бу кешеләрнең гамәлләрен күрә алсам, бу минем яшь акылымны сокландыра торган зур уңыш. Шулай килеп чыкты ки, минем тирә-ягымда хәзер нәкъ менә шундый кабатланмас, бик үзенчәлекле һәм шын кешеләр. Сөенечем әйтеп бетергесез, хәтта хыялым тормышка ашты кебек. Алар үз-үзләре булудан курыкмыйлар, алар кызыклы, кабатланмас һәм кыю. Үз сүзен әйткәндә, үз фикерен җиткергәндә, үзләренчә киенгәндә, алар бары тик тышкы дөньяга үзләренең эчке дөньяларын күрсәтәләр. Бу яктан алар намуслы, ихлас һәм бик гади. Һәм алар моның бары тик үзләренең карашы, күрүе, сиземләве яки тоюы гына икәнен беләләр. Һәм аларның дөньяга карашы кебек башка бик күп сүзләр, фикерләр, хәрәкәтләр барлыгын таныйлар. Алар йомшакмы? Әллә кыюмы? Минемчә, моны һәр күзәтүче үзе хәл итә. Әзерләнмәгән кеше өчен йомшак, әмма мөхит һәм даирә мөмкин булган бөтен сыйфатына чагылырга мөмкинлек бирсә, әлеге йомшаклык көчкә әверелә. Дөрес, күзәтүче үзе дә әлеге тарихның бер өлеше булып китә ала. Бәхет елмайса, ул иҗатчы да була ала. Әлеге моментта ниндидер әйтергә, кабатларга, сөйләргә яки оештырырга теләк туа. Мин булай әйтә алам. Миңа кешеләр түгел, алар тудырган яшәешнең җанлы куәте, тормыш өчен ирек һәм намус өчен куркынычсыз мөхит көч бирә. Бәлки бу кешеләр табигатьтән шундыйдыр, бәлки бу аларда рухи, гамәли һәм зиһен хезмәте нәтиҗәсендә чагылгандыр. Алар янында кайгырту һәм ярату атмосферасы мөгъҗизалар тудыра. Әгәр дә син аларга юлыксаң, бәхет елмайды дип сана. Бәлки син моңа лаектыр да, әмма бусы инде мөһим түгел. Күңелдә һәм тәндә тик бер генә теләк. Үз-үзеңне ишетәсе һәм күрсәтәсе килә. Нәкъ менә үзең теләгән күлмәкне тегәргә, күптән инде фантазияләрдә килүче сурәтне төшерергә, спектакль иҗат итеп аны якыннарга күрсәтергә һәм башкалар. Иҗатның гомуми хәрәкәтенә кушылырга һәм ялгыш кына үз яныңдагыларга бу чаткынны тапшырырга. Менә ул гадилекнең сихере вә тылсымы. Кемнәр соң ул? Бик гади сорау. Бу улымның мөгаллимәсе, бу күп балалы бер таныш әни, бу кызымның вокал укытучысы, бу мин үзем ниһаять. Тирә-ягымда күп кешеләр, мин аларны белгән һәм киләчәктә беләчәк кешеләр. Һәм бу тормыш үзе ниһаять. Әйдәгез, иҗат итик. I've always been fascinated by unusual people. By unusual, I mean mysterious, creative, and hard-working people. Watching their actions blow my mind every time. I'm lucky to be surrounded by such people. It is like my dream has come true. They are never afraid to show their true selves. They are unique and brave. Their manner of dressing, talking and taking actions open their inner world, so simple and sincere. As well as they fully express themselves, they realize every other person is to be respected for their words, thoughts and actions. Do you think they are weak or brave? It is up to you to decide. For those who are not ready to accept them as they are, those people might seem weak. But that weakness turns to their strength at some moment of their life. I'm inspired not by people but by their deeds. Their strength in building a life of freedom and honor gives me peace and hope. Some of them work hard to make that come true. Their love and care creates magic. If you by any chance get to know such people, you open up and want to create.
You remember that once you wanted to sew a dress for yourself, or there was a painting on your mind, or there is a script for a drama show you want to write down. You want to create, but not only. You want to share it with your loved ones. How easy is that? Who are those people who I am fascinated by? The answer is simple. They are my son's teacher, a mom with Via children next door, my daughter's music teacher. It's me, finally. Everybody around me. Everybody I've known and I'm about to know in future. It's our life. Let's create.